Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә. Киттек әйдә. Үзебез сайлаган язмышны, юллар бергәллә үткәрбез. Син мине, мин сине, мәңгегә бәхетле итәрбез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Biz Мәскәү шәһәрендә Равил һәм Гүзәлия Әхмәтшиннәрдә кунакта икәнлеген исегезгә төшерәм. Үткән тапшыруда Равил әфәнденең Әлмәт якларында күп балалы гаиләдә дөньяга килүен, тапшыру героеның бәхетле язмышы, бүгенге тормышы зур һәм матур гаиләсе хакында сүз йөрттек. Яраткан хатыны Мөслим кызы Гүзәлия белән гүзәл тормыш корып, үрнәк гаилә буларак бергә яшәүләренә 40 ел булганлыгы хакында да белә алдык без. Геройларыбыз нинди генә теманы күтәрмә, рәхәтләнеп аралаштылар, ихластан сүз тоттылар. Ачык, акыллы кешеләр буларак һич нәрсәне яшермичә дияр идем мин. Бүген исә телевизор караучы тамашачыларны үрнәк гаиләнең балалары, күп санлы сөйкемле оныклары белән якыннан танышу көтә. Бераздан, бик тиздән. Хәзергә мәхәббәтле кешеләр белән мәхәббәт хакындагы җылы хатирәләрне кыскартып кына искә алыйк әле. Ачык, шаян һәм күңелле кешеләр белән әңгәмә тоту үзе бер ләззәт ул, дуслар. Студент вакытта искә калган килеп, бөтенебезне җыеп, кызларны кызык әйберләр сөйләп, мине күрде, все бетте. Танеска уже мине чакырып. Свидание килде, ты бычы не помидор күтәреп. Юк, чыктым дигән, просто. Мин помидор утыра башлам свидание килеш. Йөрәк төсле. Да. Зур, кызыл. Сез йөрәгегезне бүләйткән кебек, о битендә шулай битеме? Студент вакытта мине укытучылар үзләрен чакыралар. Ошны игә Җәмилә абый Зайнуллин, Диләр Гариф Тумашева, Иләрнә декан битендә профессор. Барам да теге Диләр Гарифны неләр пәрәмәчәр пешерә биктәмне. Райлабы Тумашев главный режиссер Тинчурный театры вакытта. Мин ялгыш онтылып китәм, аша бетерәм. Райлабы чыга да инде. Карыда ярар мине театрда ашатырлар әле. Мен теге гел ашысы килә, туймыйбыз апшагын. Гел апшыйтыла. Инде күптән өстәл артына күчкән сөйләшүне Әхмәтшиннәрнең якыннары, күп санлы оныклары белән бергәләп дәвам итәбез. Җылы итеп очрашкан мәлләрне кабаттан күреп искә алганнан соң. Тәләм. Ой, кем килде монда? Көне. Салам алейкум. Как дела? Кем тора? Да. Кызлар привет. Карагыз әле, иң зур кешегә ничә ай булды инде монда? Иртәгә Тимурга 4 ай. Тапшыру геройларының уллары Айнур белән киленнәре Юлиянең бәләкәч Тимурдан кала тагы кызлары Мәдинә һәм инде бүген искә алган тамашачыларга экраннар аша таныш игезәкләре Әмир белән Дамир да барлыгын ачыкладык без. Равил һәм Гүзәлия Әхмәтшиннәрнең кызлары Айсылу һәм нурлы оныклары Айсилә дә бизәде бүгенге күңелле очрашуны. Каян килә сезнең гаиләдә айга шундый мөхтәрәм мөнәсәбәт? Каян килә бу? Айнур дигән улыгыз бар. Айсылу дигән кызыгыз. Әле оныкларыгыз да моңа өстәп Айсилә арасында бар да. Каян шулай? Нидән килә бу? Минем беземдә кичкенәдән бирле ай ул теген инде таинственность. Менә мин әти белән хәтерләмәм кичкенә вакытта. Серлелек верандада йоклыйм, әти йокыга китәм дарып, мин шул тәрәзәгә карап, гел айга карап торам. Шул Зөһрә кызны күрәм дип инде, Зөһрә кыз битне кичкенәдән вакыт сөйләр, ул теге халыктан чыккан әйберләр. Икенчесе булды минем университеттагы беренче укытучым, кураторыбыз, арабист Җәмил абый Зайнуллин. Иң беренче вакытларда аның иенә барга туры килде инде. Студент вакытта, яшьрәк вакытларда
Ижамил абый ул Ирактан кайтты, араб теле белгече, ул посольстводан кайтты инде. Аның хатына Гөлнар апа инде ул Ташкентта туып үскән. Аларның кызлары туды Айсылу. Шун хәдиматур бала инде. И шуннан соң гел уйлытырган, әйтәм, Аллага бирсә, иләнгәч кызым туачак, и шуңа Айсылу исеме кушанды. Менә шул кирип калган. Мин даже беренче баланы Айсылу дип башыма кирде сразу. Әйтәм, кыз була, Айсылу булачак. И Айсылуны мин даже тугынча төшемдә күрдем. Нәк шулай булды да. Акыра безнең даже исем эзләү дигән нәрсә булмады. Без туу белән сразу Айсылу. Шулык секундта. Аннан соң Айсылу булгач, малай туды, инде Айнур. Шуңа аннан соң Айсилә беренче ынык, анарга Айсилә. Шулай айлар безнең күп. Яра айлар турында аңладык. Ә менә кояшка мөнәсәбәтегез. Еш буласызмы бергәләп? Ял вакытларында ял итәсезме гаилә белән бергәләп? Менә соңгы елларда бигрәк тә. Соңгы елларда бергәләшеп җыелырга тырышабыз. Ялга да бергә барырга тырышабыз. Оралаштырасы килә балаларны. Оралашкан сайын алар күбрәк якыная бер-берсенә. Яңарак кына Тарусыдан кайттык. Тарусыдан анда инде без бөтенебез бергә. Калу өлкәсендә. Менә ул үзебезнең илнең матурлыгына шак катып йөрибез. Соңгы елларда. Чыннан Тарусы бит инде үзенең әдәбияты. Марина Цветаева булган җирләр. Искиткеч ныгышады. Сез уйлыйсыздыр инде, менә ай турында сораулар битте менә дип. Юк. Тагын бер сорау туды әле минем башымда. Карагыз әле. Менә балаларыгызны тәрбияләгән вакытта ай дип еш ыршадырыгызмы? Аларны гомумән нинди тәрбияви алымнар кулланадырыгыз? Ничек булды микән Айнур? Безнең шул ай-яй-яйдан артып китмәде инде, шулай бармак белән ай-яй-яй. Мин әле бер хәтерем кичкенә вакытында әзрәк шаярышып тора калдылар да, мин булагын әйттереп алдым да, икесе дә арттан чыгып бирләр, әти тагын бер тапкыр сугал дип. Гомумән сез пишмакка куймадыгыз инде. Юк, куймадык. Пишмакка куйылмады бит. Пишмакта торганыгыз булдымы? Айнур? Айнур әйт әле. Пишмакта кайсы пишмакка куялар исене? Булгандыр инде кичкенә булганда. Юк. Булмагандыр, наверное, юктыр. Тәртип белмим инде. Алардан Пишмакка куелып әйбер эшләмәгәндер. Менә сезне кичкенәләр пишмакка куйганнары бармы? Уылган стайлы? Шулаймы ни? Садикта. Бу садикта ансы не считается. Монда идея юк бит. Әниң белән әти пишмак. Гомумән менә тамашачыларга кызык, 40 ел бергә матур гаилә булып яшәгән кешеләр, шулай бит. Шундый күп оныклар, балалары. Сез нинди тәрбияви алымнар кулланасыз соң әйтегез әле? Анда бер нинди алымда юк инде. Әйтәләр бит, образом жизни воспитываем дип. Менә яшәргә тырышабыз дөрес итеп яшәргә тырышабыз. Алар инде шуңа тартылалар дип уйлыйм мин. Ә сез ничек уйлыйсыз? Әгәр дә без менә Тимурга 4 айлык берәр сорау бирсәк, ул җавап бирә алыр микән? Хәрбәт белән. Безнең бер позитивчик инде ул, безнең позитивчик. Бу дип әйтә ул Тимур. Безгә бабасы белән. Тимурны әллә 40 яшьлеккә бабагыз белән, әбигез белән бабагызның, әтиегезнең, әниегезнең бүләк итеп кайттыгызмы? Иң зур бүләк булды инде как раз, да? Тулды 18 мартта, безнең 30 апрельдә булды 40 ел бергә торганга. Хөрмәтле тамашачылар, без бундагы тренд һәм бренд бирәбез. Күрдегезме? Хәзер әгәр дәген сезнең әти-әниләрегезнең юбилейлары була калса, мөмкин рәхәтләнеп бала алып кайтып бирергә анык. Юк, әле бит Аллашка балалар теге Тимур сыңгысы дип әйтмиләр. Әле Тимур булгач, аның бит әле командасында булырга тиеш. Командада, Тимур командада. Сез бу исемне ялгыш кушканса, команда кирәк бит тагын. Да. Хотя Айнурның бит үзенең дәген 4 баласы булган икән. Шулаймы? Игезәкләрдән булган Дамир һәм Амир, без һәр вакыт Замир, дус тату уйныйбыз дип көлдерделәр өстәл артындагы бар халыкны. Үсә төшкәч, һичшиксез Памир тауларын яулаячаклары хакында да сөйләделәр алар миңа. Ә хәзергә исә шах белән матны үз эченә алган акыллылар уены белән магълулары турында сүз йөрттеләр игезәкләр. Апалары Айсилә кебек. Әйткән сүзләрне дәлилләргә фотоларда табылды. Буларында әтиләре кул астында,
Буларында хөкемдар судья бүгенге тапшырубызның төп герое булган яраткан бабайлары да янәшәдә. Шахмат әбиләре Гүзәлия ханымның да инде күптәнге мавыгы икән. Аның әтисе кайчандыр мәктәп директоры булып эшләгән, Мөслимнең мөхтәрәм шахматистыннан ук килә икән бу Әхмәтшнар гаиләсен сплош басып алган, үз иткән акыллылар уйны. Өстәл артында бүген инде күп тапкырлар кузгалтылган исемнәр хакындагы фикер алышу тапшыру героеның үз бер туганнарын һәм кабаттан әти-әниләрен искә алу белән тәмамланды. Сокланып сагынуларны да кайчагында бераз аптырашта калуларында күзәтергә мөмкин иде әңгәмә барышында. Исемнәрне сайлау һәм аларның эштәлеген аңлауны да үз иченә алган кызыклы сөйләшү дәвамында. Әнә Равил әфәнденең әти-әнисе нинди бер-берсенә тәңгәл килеп торган исемнәр сайлаганнар, йөрәк имешләренә. Энҗеләрне җепләргә түзгәннәр диярсең. Рифкат, Наиля, Рафик, Рафаэль, Радик, Накибә, Равил. Бәрбенә шуны теге заманда әнинең 0 класс образование, тинең 4 класс. Менә минеке кара диктат әткәнең исеме. Менә Гүзәлия диктатына. Аян нәрсәсе ул? Диктат, от слова диктатор инде шул вакытта. Диктатура пролетариата. Диктатура пролетариата. Әйе. Карагыз әле, ул Татарстанда бүтән юк кешеләр. Беләсезме, авылда тагын бер кеше дә бар безнең. Карамалда әткәгә карап кушканнар. Татарстанда бүтән юк. Юк шул. Тәмле ашагач кәйф күтәрелгәнен әйтмәсәм дә беләсез бит, тамашачы дуслар. Менә миндә бүген тапшырубыз герое бик тә җитди кеше булса да хезмәттә уены чынын шаярып аралашуны үз иченә алган блиц опрос оештырып алырга булды. Алфавиттагы кайбер хәрефләрне һәм рус телендәге берничә сүзне дә эшкә җигеп бу юлысы. Тапшыру героеның исеме Равил булгач, ра хәрефләренә башланган кыска гына сорауны юллыйм әле үзенә. Равил әфәндене радовать иткән, шын күңелдән шатландырган, кәйфләрен күтәрелгән әйберләр нәрсә икән бу? Нидән гыйбарәт икән бу тормышта? Әлбәттә, иң беренчесе семьяның зурайып баруы. Менә оныклар, хәрби онык, алар үсәләр, алар теге сиңа иң беренче бабай дип әйтәләр, әби дип әйтәләр. Менә шул вакытта нык итеп аларга чын бабай буласы килә. Менә хәр шуңа бик шатланам, элек мин теге зур семьяда, зур гаиләдә үскәннәргә үзем шунда үскәч шатланайм. Менә хәр ул шатлык тагында 5 тапкыр артты инде. Менә шуңа минем иң беренче шатлыгым зур, аларның исән сау булуы. Минем шатлык это семья, туганнар, эш. Менә булар бөтен шатлык миңа. Равил әфәндене равнодушны калдырмаган, һич кайчан битараф калдырмаган мәсьәләләрне беләсез. Алар дөньяда күптер инде, берничәсен булса да әйтеп китегез әле. Бик нык борчылам, менә бу ялгыз балалар. Менә безнең бит зур ил, матур ил. Менә бу бар безнең даже республикалар, менә Чечня республикасында, анда бит балалар йортлары юк. Һәрбер баланы әтисез калса, әнисез калса да семьяларга алар. Менә безнең илдә мин әле Казанда эшләгәндә дә шул шефство албарайым детдомнарда, интернатларда нәрсәдер ярдәм итәсе килә, коллектив белән барып, әйберләр, күчтәнәчләр алып бирик, булай. Шуңа иң беренче менә бу ялгыз балалар, ялгыз әбиләр. Менә әбиләр бит менә әле без үскәндә дә сугыштан ирләр сугышта югалып калганнар, вафат булганнар. Шул әбиләр гомер буе бергә яшәделәр, бер үзләре яшәделәр. Менә шул әбиләргә нык күңелем итә иде, төшәе аларны күргәч. Авылдалар бик күбие. Икенчедән, тормышлар әзрәк бит инде авыррак заманнар туры килде бу. Сугыш вакытлары, теге локаль сугышлар дип әйтәм. Менә бу 21нче гасырда менә бу хәлләр булырга тиеш түгел дип уйлыйм. Һәм хәзергә соңгы сорау. Фәлсәфиярәге Равил әфәнденең рамкалары. Үз-үзенә булдырган, тормыш давырында булдырган шикләүләре ниндирәк икән? Беренчедән без кичкенә вакыттан бирле әтиләргә ниләр әйтәләр, кешене рәнҗетмә дип. Менә кешене рәнҗетү ул бик зур гынах. Менә мин тырыштым кешене рәнҗетмәскә. Менә күпме коллективларда туры килде эшләргә инде. Бәребер менә 20 ел, 30 ел эшләгән коллективлар сотрудниклар килеп, синең белән ишәндәшәләр икән. Димәк, син тормышта бик начар әйберләр эшләмәгәнсең. Минем хәзерге эшем ул теге гражданский эш дип атала инде. Хезмәт иткән вакытта погоннар, анда безнең теге шикләүләр бик күп әйбер булды инде. Монда да үзеңне
сен форма киясың екен, сен өзіңді бик күбәбі шиклейсің. Бұл іште де шиклеу бар, чөнки сен республиканың данын сакларга тиеш. Республиканың йөзен күрсәтеп, үзенең татар милләтенең йөзен күрсәтеп. Шуңа монда шиклеуләр бик күп. Моны эшләмисең, монда эшләмисең, бар теге законовая служба еще. Аны да син шикләп карарга тиеш. Аннан соң җитәкчеләр, аларның бар үзләренең сиңа требованиялары нинди булырга тиеш, син чит ил посуллары белән ничек булырга тиеш, син бүтән җирләрдә, бүтән коллективларда. Әлбәттә, безнең тормыш бара бик күп шикләнүләр белән. Мин үземне шикләмим, теге балалар белән булганда, семья белән мин үземне шикләмим. Яратам балаларны. Магу идәндә тәгәрәп йөрергә, алар белән бергә уйныйм, бергә ашыйм, аларның боткаларын ашап бетерәм. Ул ни шикләү түгел инде, асыйным һәрвакыт үзем белән. Шушы урында тапшыру героеның үз-үзен чикләүләрне читтәрәк калдырып торып, аның киң кырлылыгын тасвирлаучы мисалга тукталасым килә. Бер генә мисалга хәзергә. Җитди эшләр башкаручы кешенең тормышында чын барлыкта алар бихисап бәхәссез. Татарның бар асыл ул һәм кызларын җыеп, милләтебезне дуслаштырып һәм берләштереп президентыбыз Рөстәм Миңнеханов катнашында яшьләр өчен елда Казан-Мәскәү күпере оештырылып килә. Инде кемнәр генә чакырылы булмады күркәм милләттәшләребез арасыннан бирегә. Соңгы елларны гына искә алсак да, йолдызлардан торган якты күкләргә тиңләрлек бер матур күренеш белән чагыштырырга булыр иде. Бу әһәмиятле чараны, җыенны, акыллылар һәм булдыклылар очрашуын. Ә бит мондый матур, без хәзер бары тик бер ярылып яткан якты мисал буларак калган чаралар еш оештырыла Мәскәүдә. Аларны башлап йөрүдә, тормышка ашыруда һәрчак диярлек безнең бүгенге тапшыру герое үзе, Татарстан Республикасының Россия Федерациясендәге вәкаләтле вәкиле Равил Әхмәтшин дә зур көч куя. Тик бу юлысы исегезгә төшерәм, сүзебез хөрмәтле шәхеснең хезмәт өлкәсендәге җиңүләре, көндәлек эшләре хакында түгел. Казаннан Казанга тапшыру бүген Мәскәүдә аның тату гаиләсе янында. Һәм сүзебез бүген күбесенчә шул тормыш, җирдәге матур яшәеш хакында. Матур парның бер-берсенә булган хисләрне моңнар аша җиткергәнне саклаучы күптәнге видео язма да бар гаиләдә. Һәм без аны эксклюзив рәвештә бүген тамашачылар игътибарына тәкъдим итәргә булдык. Игътибар дуслар, тылсым үз эшенә алына. Тапшыру геройларын яшәртәбез хәзер. Ә хәзер әйдәгез, шул ук җырны быелгы юбиляр гаилә башкаруында тыңлап карыйк. Шәшкәләрнең нигә кирәге бар, үзеп бирер кешең булмаса. Сүзләре дә шул ук, көе дә, ә менә күз карашлары. Ягымлы, инде күп еллар дәвамында тикшерелгән мөнәсәбәт һәм мәхәббәт. Алар бүгенге башкаруда тагы да көчлерәк, җылрак чагылыш һәм яңгыраш таба кебек. Үз кояшың балкып тормаса. Хөрмәтле тамашачылар, миңа калса бу җыр нәкъ менә шушы матур пар өчен язылган кебек тоела. Чәчкәсе дә бар, кояшы да бар, һәм ул чәчәкне бүләк итәргә тапкан ярлары да бар. Biz bugün Равил һәм Гүзәлия Әхмәтшиннәрдә кунактайык. Әнә шулайрак саубуллашып, тамамларга да мөмкин булыр иде бүгенге тапшыруны. Әмма кызыклы геройлар белән тиз генә хушлашып, саубуллашып булмый шул. Аннары тамашачыларында һәрвакыт таң калдырасы килә минем. Кыскасы, сөйләшүгә нокта куймыйча хәзергә төп герой белән әңгәмәне без саф һавага, ишек алдына чыгып дәвам итәргә карар кылдык. Һәм бу бик тә дөрес адым иде. Үзегез күрегез, дуслар. Әлеге тапшырубыз героена бирелмәгән нинди кызыклы сораулар, аның тарафыннан әйтелмәгән күпме матур фикерләр калган икән. Менә Казан татарлары белән башка регион өлкәдәге милләттәшләребез арасында сиздерерлек кытыршылыклар юкмы? Безнең бит менә Государственный Дума бар. Анда безнең ЛДПР да бар, СРлар да бар, коммунистлар да бар, Единая Россия. Бөтенесе бер зданиедә матур итеп эшлиләр. Чөнки бөтенесенең
соңгы не цель, или безнең байлыгы, или безнең тынычлыгы, инде безнең татарлар шулай ук. Бар төрле Нижегородскидан, Казаннан килгәннәр, Сибир якларыннан килгәннәр. Но иң арттагы точка һәрберсенең теләге бер халык өчен хезмәт итү. Динебез өчен, культурабызны саклау. Ул теге төрле әйбергә карашлар төрлечә бар. Да, берсе булай дип уйлый, берсе булай дип. Сыңыннан бер килеп тоташабыз безнең татар халкының киләчәге турында уйлану, культурасын, мәдәниятен уйлау, билимлек буенча. Шуңа мин теге әйтмим, шуны нидер ыгы-зыгылык дип. Татар милләте бар бердәм. Бердәм, да. Чөнки мин эш буенча миңа туры килә күп бит инде аралашырга, кемдер әйтә, менә телебез бетә инде хәзер, булай бетә инде, тегеләр бетә, мин ничә бетергә тиеш безнең телебез. Менә мин әйтәм, менә мин эш буенча туры килдем инде, менә фин татарларында да булырга кунакта, Америка татарларында да кунакта булдым. Ничегендә 19-нчы гасырда күчеп килгәннәр, методикалары булмаган, китаплары булмаган, укытучылары булмаган, бәребез саклап калганнар телне. Чөнки семьяда күп булганнар, аралашканнар, ата-бабалары биреп калган. Шуңа безнең Мәскәү җирендә дә татарлар көчле хәзер, бик көчле. Даже менә без соңгы елларда гына менә Татарстаннан күпме белгечләрне күчерделәр Мәскәүгә, федераль уровеньда. Анда Марат Шакирҗанский устыннан алып, министрлыкларда күпме татар егетләре, кызлары күчтеләр. Ул бит әйтә, татарларның көчле икән, эшчән икәннәрен, булдыклы икәннәрен. Шуңа күрә татар бетмәячәк. Мин даже мисал китерәм, минем иң яраткан тема яшьләр темасы. Әле бары безнең үзебезнең Татарстаныбызда, менә без укырга кергәч, авылдан килеп, 77 елда трамвайда сөйләшкәндә ике татар баласы безне чалдын дип әйтәләр. Без культура на каком-то белмәс языке говорите дип. Без оялайык трамвайда сөйләшергә. Хәзер Мәскәүнең 18 вузында татар клублары бар. МГИМОда, АМГУда, бүтән институтларда татар клублары бар. Татар яшьләре җыелышып, менә беренче курска керәләр, аларны үзләреннәренә алып, менә безнең только нидә Мәскәүнең иң зур дәүләт университетында 487 татар баласы укый. Ул бит зур әйбер, алар бит бер зур белгечләр. Шуңа шул клублары бар, аралашалар. Шулык садовничий ректор первый вуз России, шулар янына килеп, шуларның бәйрәмнәрендә катнашып, ишпишмак бәйрәме, анда җыр бәйрәме, бу бәйрәмдә дә шулар киләләр. Или МГИМОда Таркунов зур профессор, менә мин барам шул бәйрәмнәренә, үзе килә, аралаша, ул әйтә, безнең иң көчле балалар укучылар татарлар ди. Даже малый ООН МГИМО татар малай җитәкли. Шуңа горурланып мин әйтәм, Мәскәүдә вакыт теге аңлашмаучылыклар була, но ул бөтен җирдәге шикелле. Шуңа безнең татарлар көчле, әйбәт, тырыш, һәм шуңа мин әйтәсе килә, менә якташларыма да татар телдә бетмәячәк, татар халкы да бетмәячәк. Менә русларның, рус милләте Россия хакында күбесенчә чит илләрдә сүз йөрткәндә каен агачы искә алалар. Татарлар Татарстан хакында сүз йөрткәндә сез нинди агачны күз алларыгыз? Минем өчен яшеллекне, үсентене, каен үсә, зур каен, типле, шундай матур, ул безнең Россиянең образы дип атала инде. Аю, каен безнең образ. Мин татарларны үзем чагыштырырым имән белән. Типле, зур имән, нык үсә, меңәр ел яши торган имән. Шуңа бу имән шикелле татарлар нык булалар, нык булдылар һәм булачаклар. Шуңа минем өчен имән агачы инде ул теге символ, безнең татарларның символы. Шул имән булып, еще күп гасырлар яшәргә насыйп булсын. Без аралашкан арада минем ни өчендер алмагачлары, алмагачлары дигән җыр исемә төшеп китте икән. Сандугачлары һәм сагыну хисләре белән бергәләп. Әнә шулай җырлый бүгенгә кызыклы әңгәмәдәшләр белән сөйләшүне хәзер инде чын-чынлап туктатып торырга булды. Казанга кузгалыр вакыт та җиткән икән лабаса, стенадагы сәгать тә, телефондагы электрон билет та шуңа ишарә итәләр иде.
кунакчыл, һәр яклап матур, зур һәм тату гаиләдә ничек вакыт узганын сизми дә калганмын. Жігітлер, қызлар, сау болыңыз, сисән сау. Иң зур кішімізді Тимур. Тимур, пока. Зор рахмет. Матур иттеріп. Сөйледіңіз, бүтін Татарстан халқы біләхәсін. Нәрсе, нинди қызық иттеріп, яшап атқанын татарлардың қанында. Тизден Казанда булабыз. Оңаштырасың. Исәнлектә. Давай, пока. Хәзергә миннән чираттагы пока һәммәгезгә. Уңышлы яшәеш, бары тик кәйфләрне күтәрердәй очрашып аралашулар, зарланмаслык сәламәтлек һәм тормышыгызда бары тик бәхетле мизгелләр булуын теләп калам. Яңа гасыр каналын караучы барлык тамашачыларга. Алдагы кайсы гына авыл шәһәр, төбәк илләрдән, йорт-фатирлардан булмасын, һичшиксез кызыклы, күңелле, файдалы үрнәкләр тулы, җырлы-моңлы, матур очрашуларга кадәр.